Halmağız. Derste birbirimizi yılmayıp tebrikleyip, dersimizi de icradı bulmuşlar dileyip. Kim düşür? Min düşür. Bütüyle bugün var mı? Yok, azat avray. Üy işinin deyini. Үтелгән хәлдәр тураһында әкият төзеп килгәйне. Яки килеп сыҡмаһа, һөйләм төзергә. Төзергәйін, яры фарин oldur. Kimlerin ekiyetleri kilip sıktı, kullarını küterebilir. Kimlerin kilip sıktı? Güzel olmaz, ilgizde, rimalden ekiyetleri kilip sıkan afarin kalganlar demek bizim hülyemler, bizim kilgenler. Yara ekiyetlerinden tanışıp üteyir, kim birisi bu ekiyetini kurgatlı. Başta ekiyetin ismi neydi büteyim? Onun teksti okuyabilirim, kim birisi? Fidan Maydi Rahimit. Maksat Halem. Бұрын замандарда яшаган Тибірқар, исімі болған тиуының мақсат. Болған тиуының икі ұлы, аталар оларды бек яратқан екен. Ұлдарына бір қаяла кетерге мүмкіншілік бермеген екен. Олардың дүние гидгіхі келе екен. Бір күнді малайдары аталар әргәхіне келгенде, дүние гидерге кетәбіз, башқа орындарды ла күрәхі келер, дегендер олар. Улдары туғаспы, бір күрәдәсі, оларды бір қаялайы бәрмәне берһән, башқа күрә алмаҫһың, тигән икән. Ни өсөн, ниндәй маҡсат менән тип тә ҡараған маҡсат ҡарт улдарына. Ләкин тотоп тыя алмаған. Күп тә үтмәгән улдары ысынлап та юғалған. Ҡарт шул тиклем ҡайғырған, бөгөн булһа ла, ни өсөн, ниндәй маҡсат менән тигән һорауҙарҙы ҡабатлай икән. Aferin, rahmet. Okşanım ekiyet hedge. Evet. Mağdur hepsi konfidan, молодец. Aferin, güzel öyle. Рәвеш хәле. Борын заманда яшәгән ди әби менән бабай. Булган ди уларның ике улдары, Шүлгән менән Рәвеш. Үсеп буй еткәс киткәндәр ди булар ил гизергә сыгып. Шүлгән кала тормышын охшатып торып калган, Рәвеш авылга әйләнеп кайткан. Шүлгән кала тормышыннан ялкауга әйләнеп беткән икән. Рәвеш иһә тир түккән, утын кискән, ер хөргән. Халык Рәвеште бик тә яраткан. Бер вакыт авылдагы елга аша үткән күперде һыу агызып киткән ди. Халык буга бик тә хафаланган. Күпер эшләрлек бер генә лә оста юк икән араларында. Рәвеш уйлап тормаенса күперде яңгызды гына халык та куйган. Шуннан алып бу күперде Рәвеш дип атып булганда, күперде һәр кеше күргән нисек, ни рәвешле, кайгылай дип һорау бирә икән. Aferin. Rimal, күҙҙе һиңә бирәбеҙ, рәхим итегеҙ. Кире хәл. Борын заманда яшәгән Тиберҡар. Уның булган ди 3 улы. Беренсе улының исеме ни эшләһә, уртансы улыныҡы ни эшләмәһә лә, һесе улыныҡы булган ди нимәгә ҡарамаҫтан. Аталары бер көндә үлеп киткән ди. Был улдары ни эшләргә белмәйенсә, донъя гизерәк дип сығып киткәндәр. Йөрөп йәләгәс, улар туған яҡтарына ҡайтып, урман эсендә бик зур матур ялан тапҡандар. Бында бик ҙур өй һалғандар, оҙаҡламай был ергә башҡа кешеләр тартылған. Улар да үҙҙәренә өй һалып, был урын бик ҙур ауылға әйләнеп киткән. Ни эшләһә лә, ни эшләмәһә лә, нимәгә ҡарамаҫтан, ауылдары заманында кирләрен ташлап киткәне өсөн был ауылды кире хәл дип атағандар. Aferin, рәхмәт уҡыусылар. Бөтәгеҙҙең дә бик матур әкиәттәр килеп сыҡҡан. Мин һеҙҙең эшегеҙ менән бик ҡәнәғәтмен. Һөйләмдәр төҙөгән бар һеҙҙең, бөгөнгә һөйләмдәрегеҙҙе тыңлап тормайбыҙ, эште дауам итәбеҙ. Уҡыусылар, уйлап ҡарағыҙ, бөгөн дәрестә беҙ нимә эшләйәсәкбеҙ? Лиана, рәхим итегеҙ. Бөгөнгө дәрестә беҙ хәлдәрҙе үтеүҙе дауам итәсәкбеҙ. Дөрөҫ һөйләйһең. Бөгөн беҙ хәлдәрҙе үтеүҙе дауам итәсәкбеҙ. Әлегә тиклем беҙ һеҙҙең менән урын, ваҡыт, рәүеш, маҡсат хәлдәре менән таныштыҡ. Бөгөн беҙ һеҙҙең тағы ла бер хәлде өйрәнәсәкбеҙ. Ә ниндәй төрөн өйрәнеүҙе белер өсөн мин һеҙгә кроссворд сисергә тәҡдим итәм. Таҡтаға ҡарайбыҙ, бына был кроссвордты сисәбеҙ һәм беренсе һорау. Һөйләмдең эшсән киҫәге эш хәлдең ниндәй маҡсат менән үтәлеүен белдерә. Радмир. Маҡсат. Маҡсат хәле. Был маҡсат хәле. Афарин, ултыр. Был маҡсат хәле. Эште дауам итәбеҙ.
İkincisi, dürüst cevap veremez mi? Cevap dürüst. İkincisi haram. Yersen kifet, onun higir türü var. Ne bu? Rimal. Был хәл. Dürüst bul, həlbət hedimdən aytdık, həllərdən higir türü var. Büyük Vatan huduşunda bizden haldatlar kayva tiklim yetken. Kayva tiklim yetken haldatlar. Dürüst, yaray. Berlin. Sovetlar Soyuzu Geroyunun ismi bizden rayonu bulgan sıqqan Sovetlar Soyuzu Geroyunun ismi. Başta eyle bütün de hatırga düşürük. Ular bizden isim? Kimde? Kulu terbiye birer. Dürüst buldu. Tajuddin Gıyasetdinov, Leyla. Ahmet Zakirov. Ahmet Zakirov. Sahip Mayski. Sahip Mayski. Qalğanlar da bilələr deyib. Aşanam qarayıb indi qayğı tura kilə bunda. Qayğının ismi tura kilə. Ahmet Zakirov. Ahmet. Qarayıb Ahmet. Aferin. Hem dağılar 5-ci soran rayonumuzдағы Sovetlar Soyuzu Geroyunun birinin ismi, tағы birinin ismi. Qayğı tura kilə? Krasnodқа qarayıb? Sahih. Fidan toqtağa qarayıb? Dürüst, sahih tura kilə bizden. Bunu okuslar. Gelip sıktı, sizde bizim krasnod. Ninde hızbarlıqa keldi? Sebep. Demek okuslar. Bizim aldan bugün ninde maksat tura? Güzel, rahmet edin. Biz bugün sebep halim bilen tanışasakmız deyip uylayım. Dürüst, bugün biz sebep halimle tanışırga, onu öğrenirge değiş biz. Bunun için aldığımızga ninde maksatlar koyarız bugün? Radmir. Sebep həlinin qazara cavab verir nasıqlara. Dürüst, ninde xaravlarga cevap birin asıqlarga değiş biz tağılar. Uylap qarayız tağılayım mı? Оларды һөйләмдә һәм телмәрдә кулланырга өйрәнергә. Dürüst, filmde, tilməlibdə kullanırga öyrənirgə değişmiş dağıla bir nimə qaldı? Liyana? Нинди күз төркемнән булып килүен асыкларга. Dürüst, ulardı ninde hüz tökümünə bildirilüğün asıqlarga değiş biz. Aferin okusılar, batırlık durağındağı yarığı qınla deyilgəni hüzümünə. Алып барасак был Лена. Бүгенге дәрестә без Бөек Ватан һугышы турында, Еңү көне турында күз алып барасак без. Дөрес укучылар, без бүген Бөек Ватан һугышы темасына, ветерандар, Бөек Еңү көне темасына күз алып барасак без. Оҙаҡламай безнең Еңү көне етеп киләбез. Шуның өсөн ошо теманы һайланып йөрөйбөҙ. Буның өсөн эште башлайбыҙ, әйҙә дәфтәрҙәрҙе асайыҡ. Астык дәфтәрләрҙе. Яҙыҡ числоны беҙҙең таҡтала бирелгән иде. Бер юл ҡалдырабыҙ, оценканан һуң онотмайбыҙ. Класс эше, сәбәп хәле. Сәбәп хәле яҙып ҡуйҙыҡ. Укусылар хәҙер эште башлағансы, алда мин һеҙгә ошондай маҡсат ҡуям.
Безгә эшләп беткәндән һуң нимә ул сәбәп хәле дигән һорауга җавап бирергә кирәк. Тулыһынса кагыйдә сыгара кирәк булса безгә. Шуның өчен ошо һорауларга җавап эзләйсегез. Сәбәп хәлләре нинди һорауларга җавап бирә, нинди үз төркемнәре белән белдерелә. Буның өчен без сезнең һөйләмдә, ошо һөйләмдә өстендә эшләйбез. Безгә бирелгән 6 һөйләм, әлбәттә, улар хугыш тематикаһына, унда сәбәп хәлләренең астарына һабылган. Сезгә уларның мисалларын да буна ошо таблицага язып, уларның һорауларын нимә менән, нинди күз төркеменә белдерелүен асыкларга кирәк булачак. Эште башлайбыз. Беренче сөйләм буенча кем кирәк? Рәхим итегез. Укучылар, таблицаларны дәфтәрләргә һабабыз, линейка, каләмдәрегез бар, каләм белән һабап яраймы? Сыккан кеше һөйләмде беренче укып күрһәтергә ярый башлар. Туган илде яратканга күрә, батырда куышка китте. Был һөйләмдә яратканга күрә Сәбәп хәле. Һорауы ни өсөн? Был Нинди күрсәтәм? калым, Калым, нинди калым? Хәбәр, калым. хәбәр. Нинди һикәлеш? Хәбәр һикәлеше калым. Хәбәр калым дип әйтмәйбез. Хәбәр һикәлеше калымы? Калымы. Кушак дигән куйырга һәм икенче төркеме сөйләгән. Калымы. Кушак куй. Нинди төркеме күрә? Кифексәме? Уйлап карайга әле. Нимә ул? Бәйләүс. Дөрес. Бәйләүс. Кифексәләр белән дады, каты, һәм башкалары атларын. Димәк, төземдә һәр бер эшне Яратканга күрә ул сәбәп хәле, ни өсөн һорауына җавап бирә һәм ул хәбәр һикәлеше кылымы һәм бәйләвес белән белдерелә. Афарин. Рәхмәт. Икенче сөйләмгә кем сыгабыды? Наилә. Әйдәгез, хәтерәк булган өчен эш, өченче сөйләмгә без Гүзәл һин сыгарһың, дүртенче сөйләмгә безнең Зарина теләк белдерә, бишенче сөйләмгә Рөстәм теләк белдерә, алтынчы сөйләмгә кем биде? Ләйлә. Ярый. Ләйлә. Хугыш одакка һугылу аркасында тирә-якта аслык ине. Бунда һугылу аркасында сәбәп хәле. Сәбәп хәле һугылу аркасында. Бик океаннар, күренмәгән арасында. Терелә кәлергә тырышырга ярый. Ул нимә аркасында дигән сорауга җавап бирә. Һорауга Сорауга җавап бирә. бирә. Аңа элемтәне. Матур. Узаллау. Дөрес. Исем калым диде. Исем калым. Кушабы. Аркасында ул бәйләвес. Biz yeni anlaşılmaya beylersine kadar koyalım. Kızım de hayır. Ya kurtulmaya gerek. Gittik. Sebep hali? Sebep hali һугылу аркасында ул нимә аркасында дигән сорауга җавап бирә һәм исем калым белән бәйләвес белән белдерелә. Aferin. İsim söyleyeyim mi? Kıyıp güzel. Дошмандар куркудан сигенергә мәҗбүр булды. Бу һөйләмдә куркудан сәбәп хәле. Aferin. Kalganlar defterde toldıra barabız yarayım. Ул нилектән һорауына җавап бирә. Aferin. Niyelikten sorağına cevap biri. Kekremeyle maturiti bulturabı. İsim ne? Куркудан ул сәбәп хәле нилектән сорауына җавап бирә.
исем менән bildiriladi. Aferin. Onun oldu. Rahmet. Devam edelim. Dediniz Zerrin'e soralım. Hilemge. Еңел зур югалтулар менән бирелгән өчен бик кадерләнелгән. Бында сәбәп хәле бирелгән өчен. Aferin. Ул ни өчен дигән һорауга җавап бирә. Хәбәр һәйкәлеше кылынган һәм бәйләве менән бирелә. Düşünsün bilemeyeceğine правильно, kendine. Hikaye şakalama hem neylemiz? Ben bakmak bölümünde bölümde. Şuna başlayalım. Сәбәп хәле бирелгән өчен ул ни өчен дигән һорауга җавап бирә һәм хәбәр һәйкәлеше кылымы һәм бәйләве менән белдерелә. Aferin. Oldu. Bir şey söyleyeyim belki bilemedin. Üstlerinde. Neler? Bilemedim. Kovastan kızlarga yaş tuğa. Sebep talep kovastan. Evet. Bir sebepli diyen yolga sarova cevap bire. Horauğa. Sarova cevap bire. İsim bilen bildirilir. İsim bilen bildirilir. Hava koy tanesini düşündükleri. Hem altını söyleyeyim geldiğinde eyvallah hakikaten. Йырлагас та бигәс тә кәефтән күтәрелеп китә. Бында сәбәп хәле йырлагас та бигәс тә. Harika görünüyor. Нимә аркаһында дигән һорауга җавап бирә. Һәм был хәл кылым. Хәл кылып бер ярлагас бейгес. Йырлагас та бигәс тә сәбәп хәле нимә аркаһында дигән һорауга җавап бирә. Һәм хәл кылым Менән белдерелә. хәл кылып менән белдергән. Aferin ile oturганса әйдән. Ошо таблица буенча нимә ул сәбәп хәл дигән һорауга кагыйдә сыгарып әйтә алармы? Сәбәп хәле ни өчен, нимә аркаһында, нилектән дигән һорауларга җавап бирә һәм һәйгәмдә хәбәр хикәлеше кылымы менән бәйләвез килергә мөмкин, исем булып килергә мөмкин, хәбәр хикәлеше исем хәл кылым менән белдерелергә мөмкин. Mümkün. Yaray, aferin. Hilemde ninde kifek olmasılar? Sebep hali? Hilemde ninde kifek? Baş kifek mi, yersen kifek mi? Yersen kifek tulağım sabına. Sebep hali ol, hilemden tepken hanıda etip birilge diley tulağım sa tuluq tarafı mümkün edir. Sebep hali ol Hilemden yersen kitəgə olub kilər. ol, Ol ni üçün hatırımda kaldı mı? ni arqaһында nilikdən Kövek. kövek һорауларға җавап бирә. Һәйгәмдә хәбәр хикәлеше кылымы һәм бәйләвез менән İsim kalım, hem beylevuz, hal kalım menən hem isim menən bildirilip kelirge mümkün. Dürüst kızlar, aferin. Demek sebep hali bildir. Ol eğersen, hilemden eğersen kifegi, tübendeki horollarga cevap verir. Ama şunday
Үз төркемдәреннән белдерелеп килергә мөмкин. Афарин. Dostlar işte devam ederiz. Aslında dersliklerde 94-nsi bitti. 38-nsi күнне göre эшләйбез. 94-nsi bit. 38-nsi күнне. Сәбәп хәлләре белән таныштык. Һез уларны яхшы беләсегез. Хәзер һөйләмдәрне укыйбыз, уларга сәбәп хәлләрен табабыз. İşte телдән генә эшләйбез. Беренче һөйләм буенча кем теләй? Максатына ирешү өчен Нигъмәтулла берни менән дә исәпләшмәне. Был һөйләмдә сәбәп хәле ирешү өчен. Ирешү өчен ярый дәвам итәбез. İşte икенче һөйләмдә безнең Зарина укый иде. Фиалка һәр вакыт баш хирург янында эшләгәнлектән палаталарда кирәк була иде. Бында сәбәп хәле эшләгәнлектән. Дөрес эшләгәнлектән өчен сөйләм. Лияна. Рәхмәт. Куркудан йөгерәк бызаударды кызганудан көлеп илап ебәрде һәм башын иеп ергә сүкте. Ул һөйләмдә куркудан, кызганудан сәбәп хәлләре. Афарин, яхшы. Кем Наилә безнең? Хулуктан һәм яһудан иштугандан тынны булды. Бында хулуктан һәм Хаваттан. яһудан яһудан сәбәп хәле. Яхшы. Лияна. Укыгас та эшләгәс тә гөлбәзәргә култа кирәк булырга туры килә. Бында сәбәп хәле укыгас та эшләгәс тә. Афарин, дөрес. Куаныстан күздән яшь килә. Бында сәбәп хәле куаныстан. Алда кем теләй безнең? Лияна, рәхмәт. Йырдар тидән һине яратканга, күңелем һине үденә тартканга, бүтән заводка һин ям биргәнгә, эшләп шаулап йырлап кайтканга. Был һөйләмдә яратканга, тартканга, биргәнгә, кайтканга сәбәп хәлләре. Афарин укысылар, бұл күнне безгә эшләп беттек. Сәбәп хәлләрен таныйсыгыз, беләсегез. Эште төркемдәргә дәвам итәбез. Тактага игътибар иттек. Төркемдәргә бүләм минһезе. Һез булар икенче төркем. Һез булар беренче төркем. Ярый? Шулай килешә. Беренче төркемгә эш. Сәбәп хәлләрен кулланып, ветеранның интервью темаһына диалог бирергә. Эш аңлашыламы? Еңел түгел. Ләкин тырышырга кирәк буласак һәм икенче төркем сәбәп хәлләрен кулланып ветерандарга рәхмәт хаттары язырга. Эш аңлашылдымы? Рәхмәт хаттары языр өчен диалог төзү башларга мөмкин. Рәхмәт хаттарын язырга Лияна Радмир, турылтырабыз. Мин һезгә пландар бирәм. Ошо пландар буенча язарга кирәк. Төркемдә барлап язабыз. Бизан Гүзәл, Алмаз Лияна, Илназ Илгизә, Наилә Рөстәм, Лияна Радмир, Ләйлә Риман, Зарина Узыява. Риман һезгә пландар. Бирек шундый пландарды һәм ошундай карайбыз кызлар. Ошундай бланктарга тултырабыз, кагызларга ярыймы? Әзер матур итеп ошундай язабыз. Зарина, укысылар. Мин һәргә матур көй куям, йыр куям. Ошо йыр 4 минут вакыт исемдә барасак, ошоның дәвамында һез язып бетергә тиешлек. Аңлашыламы? Шуның өчен вакытыгызны самалагыз, тактага йыр кайда икәнлеген карай аласыз. Хисләрне, хугыш турасында, ветерандар турасында бу йыр матур эштәр килеп сыгып дип ышанам. Иҗади уңышлар һезгә. Babalardan yeni mirasım ulu uğralıdın Yürek yavlap yaktı gönülsün Başkurtu başı kutme duralıdı Oynak durayın ise yıllar boyu Dile dergine yine de oynanır Yine yolumdan beri şettirirsin Her yerini yıllar boyu
укысылар. Yazı büttüğü, işler bitti miydi? Öğlendi mi? Yara yok. Şeyde okup gideyik indi. Diyaloglarla tanışayık. Kayı barıp öbürünsün. Kim dili? Rahmetli okuyuz. Алатай, һин хугышта булдыңмы? Әйе, Һин кайда хугыштың? мен Кенигсбергта хугыштым һәм отделение командиры булдым. Хугыш вакытында минем аяк яраланды. Авыр хәлдә мине госпитальгә алып бардылар. Бына шулай минем үзем хугыш бетте. Алатай, унда куркынысмы? Әйе, унда тирә-якта кешеләр үлә. Минең якын дустым да һәлак булды. Рәхмәт, Алатай, мин безнең илебез еңгән өчен бик шат. Рәхмәт һезгә. Ярай кызым, таза бул. Aferin okuslar. Sebep halleri var mı hizden bunda? Әйе, бар. Neydeler edinize? Еңгән. Yengen üstün. Tağla var mı? Yaray başlayalım mı? Yengen üstün büyük yakşı diyalog edilen aferin. Devam ederiz. Хәерле көн. Һаумыһығыҙ. Хәлдәрегез нисек? Һәйбәт балам, рәхмәт. Ярдәм итәргә килдек һеҙгә. Нинди эшләрегез бар? Юк, балаҡайым, эшем юк. Килеүегеҙ өсөн рәхмәт. Әйҙәгеҙ, ултырып ял итеп алабыҙ. Рәхмәт. Ә һеҙгә һуғышта ауыр булдымы? Әлбиттә, бик иртә алынғанға йәш кенә егеттәребеҙ һуғыштың иң көсөргәнешле урындарына ебәрәләр. Яуға ингәндә нинди уйҙар килә ине башығыҙға? Ҡурҡыныс булғанлыҡтан, ошондай һорауҙар. Иҫән ҡалабыҙмы? Туған яҡтарҙы İfen kalabız mı? Иҫән ҡалабыҙмы? Туған яҡтарҙы әсәйҙе күрәбеҙме? Әйҙәгеҙ әле, үҙегеҙҙе сәй эсерәйем. Bitti mi? Rahmet. Sebep halleri oldu mu burada? Бик иртә алынғанға. Bir yerde alınında tarla var mı? Kustek ikincisi Türk'üngen bizim bağırlarda kim kukulatlığımızın öyleydi? Öyle mi? Rahmetli. Ҡәҙерле ветеран, һеҙ беҙҙең өсөн бик ҙур үрнәк. Һеҙ беҙҙең илдең иң батыр кешеһе. Һеҙгә ҙур итеп рәхмәт әйткә киләм. Сөнки һеҙ булмаһағыҙ, беҙ булмаҫ инем. Булмаҫ инек. Һеҙ беҙҙең баш өҫтөндә шундай матур, зәңгәр күк булмаҫ инем. Беҙ һеҙгә күп итеп таҙалыҡ теләйбеҙ. Балаларығыҙҙың, ейәндәрегеҙҙең игелеген күрегеҙ. Шундай ҡурҡыныс һуғыштар ҡабатланмаһын. Һеҙҙе хөрмәт итеүсе быуын вәкиле. Sarına hızlı hine bireyk, yangılığına hat yazdım, aydan okuyup işittir bizge. Ҡәҙерле ветерандар, беҙҙең һеҙгә яҡты таңдар өсөн, беҙҙең тыныс тормош өсөн, һеҙ яулап алған ирек өсөн ҙур рәхмәт әйткебеҙ килә. Һәм беҙ һеҙгә ныҡлы сәләмәтлек, күңел тыныслығы, тоҙалыҡ, бәхет һәм оҙон ғүмер теләйбеҙ. Байрам менән ҡотлайбыҙ. Иң һәйбәт теләктәр менән яңы быуат балалары. Рәхмәт, афарин. Уҡыусылар бик матур рәхмәт хаттары килеп сыҡҡан һеҙҙең. Шундай матур йөрәктән сыҡҡан, күңелдән сыҡҡан һүҙҙәр. Әйҙәгеҙ, уларҙы былай ғына ҡалдырмайыҡ. Бөгөн бер генә ветеранға булһа ла уларҙы еткерә алһаҡ, беҙ бик бәхетле булыр инек. Беҙ уларҙың алдында мәңгелек бурыслыбыҙ. Аҙ ғына ла булһа ла бурысыбыҙҙы үтәгән кеүек хис итер инек үҙебеҙҙе. Мин һеҙгә ошо рәхмәт хаттарығыҙҙы үҙебеҙҙең 6-нсы Б класы ярҙам күрһәткән, шефлыҡ иткән ветеран ағай Мөхәммәт Фатих ағайға еткерергә тәҡдим итәм һәм беҙ уның менән видео элемтә скайп аша һөйләшәбеҙ хәҙер. Саҡырам. Лена, рәхим итегеҙ. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Хәйерле көн. Хәйерле. Ишетеләбеҙме, күренәбеҙме? Әйбәт, ишетелә, күренәһегеҙ. Аңлашам, ярай, рәхмәт. Мөхәммәт Фатих ағай. Һаумыһығыҙ. Һәйбәтһегеҙме? Һаумыһығыҙ. Әйбәт. Һәйбәт. Ай, рәхмәт инде. Бөгөн беҙ дәрестә уҡыусылар менән һуғыш тураһында, еңеү тураһында, һеҙҙең турала, хөрмәтле ветерандар тураһында һөйләштек. Һеҙгә беҙ рәхмәт хаттары яҙҙыҡ. Бөгөн һеҙгә уларҙы ишеттергебеҙ килә. Әҙерһегеҙме? Әзербез, әзер. Рәхмәт. Әҙер, рәхмәт. Күренәме? Ҡәҙерле ветеран, барығыҙҙы бейек еңеү байрамы менән ҡайнар ҡотлайым. Халҡыбыҙ өсөн иң ҙур байрам еңеү көнө. Быйылғы яҙ 72-нсе тапҡыр уны беҙгә бүләк итә. Барығыҙға ла аяҙ күк йөҙө, оҙон ғүмер,
Ак бәхеттәр, ныклы тазалык теләйем. Озак яшәгез. Без сезнең батырлыкларыгызны мәңге онытмабыз. Күрһәтелгән батырлыкларыгыз өчен сезгә зур рәхмәт. Кадерле ветеран, сезнең күрһәткән батырлыкларыгыз, каһарманлыгыгыз өчен түләргә безнең рәхмәт күзләре генә йетмәс. Шуңа карамаенча, ысын күңелдән сезгә бүтән рәхмәтләрне әйткебез килә. Һәм үзегезнең гомерләрегезне безнең өчен, ил өчен аямагансыз. Дошманнарны куркыныч күзләренә карарга курыкмаенча, безне үлемдән коткаргансыз. Безгә ошындай тыныч, хәвефсез һәм матур киләсәк бүләк иткәнсегез. Сезгә зур рәхмәт. Без сезгә озын гомер, балаларыгызның һәм yeğenләрегезнең бәхетен күреп яшәргә, башкаса кайгы күрмәвегезне теләйбез. Сезне яраткан һәм безгә рәхмәт әйткән бавын. Мөхәммәд Фатих агай, Сезгә ысынлап та зур рәхмәт. Без бөтен ветерандар алдында ла бурыслыбыз ошындай матур тормышта яшәүебезгә, тынычлыкта яшәүебезгә. Сезгә зур рәхмәттәр. Йөрәктә булган бөтен рәхмәт күзләрен сезгә бүген yetkirdik. Рәхмәт сезгә тагыла бер. Таза исән һау булыгыз, безне шулай шатландырып торыгыз үзегезнең булуыгыз менән. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, балалар, рәхмәт. Хәзер, хөрмәтле укучылар, әйдәгез үзебезнең эшкә һөҗүмтә яһайык. Сәбәп хәлләрен аңланыр микән, карауларын, ниндәй хүз төркемнәреннән белдерелүен, шуны белдерсен безнең менән Plikers мобиль технология белән эш итәбез. Plikers карточкаларыгызны алыгыз. Улар сезнең алдарыгызда, һәр берегезнең үзенең номеры бар. Әзерсезме? Карайбыз. Мин сезгә бuna ебәргәнмен хәлдәр бүлегендә, сәбәп хәлдәре өлешендә хорал бар. Хәзер үземнең телефоным аша сезгә эш ибәрәм. 8нче классы минем һәм 1нче хорал. Безгә булсын. Икенче бер бүлегенә кирәк. Яwaптарыгыз шул ук мәлдә сага барасак ярый. Онлайн вакытта эшләйбез хәзерне. Бuna 1нче хорал. Сәбәп хәлдәре нинди хоралларга җавап бирә? А. Касан-касандан бирелә. Б. Нидә максатына ни өчен? С. Ни өчен нигә нилектән? Д. Нисек, ни рәвешле, кайһылай? Җавапларыбызны миңа күрһәтәһегез. Аңгүзәл, алмаз, Диана. Нигездә әзгенә бургылар карточкаңды. Бармагына капламагыз? Булды, һинекеләр булды. Афарин, саттымы? Булды, афарин. Бүтәгендә җаваплар тактала бар. Булды, кызлар, җавапларыгыз күренә. Афарин, хоралларны хәтердә калдыргансыз, бүтәгездәгеләр дөрес килеп сыкты. Эште дәвам итәбез. Безнең икенче хорал. Һөйләмдә сәбәп хәлләрен билдәләгез. Беренче һөйләм. Онда тылда бюрократтар аркасында минең гаиләм утынһыз авалана. А җавабы бюрократтар аркасында Б. Минең гаиләм. С. Онда тылда. Әзерсезме? Күрәм. Миннән башлайм. Әзерме? Булды. Җавапларыгызны телефон кабул иткәч тә карточкагызга төшерәбез, ярыймы? Нигездә һине көтәм. Булды. Римаһин бергәләһенме? Алмаһин. Булды. Җавапларыгыз бүтәгездәгеләр дөрес афарин эшне дәвам итәбез. Киттек. Өченче хорал. Һөйләмдә сәбәп хәлләрен билдәләгез. Икенче бер һөйләм. Юрамал кылануын һибеп, эшне кыскарак алып бардым. А җавабы. Кыскарак алып бардым. Б. Кылануын һибеп, С. Юрамал. Уйлайбыз, җавапларны әзерләйбез. Онлайн вакытта дип куяйык. Күренә бармы безнең җавапларыгыз? Булдымы әзерһезме? Әгәр бу яктан башлай булмаса. Кемдәке булды, карточкаларны төшерә барабыз тимәй бит. Башкаларны каплайбыз. Кемдәке булды, карточкаларны төшерә барабыз, хөрмәтле укучылар. Ярай, буна бүтәгездә җавапларыгыз дөрес. Бүген безнең азат кына бит. Ярай, эште дәвам итәбез. Түбәндәге хорал.
Sebep halleri ninde hüz türkümlerinden bildirilir. A cevabı isim, sıfat, almaş. B cevabı kalın hem beyleviz, isim. C cevabı sıfat, ham, kalın. Cevaplarda online vakıfta bu cevabı. Bilgiler buldu mu? İlla seninki buldu mu? Kimderdeki buldu kartışkalarını düşürüyorlar bizim karısı. Buldu mu bütevdekiler? Aferin. Bütevde dürüt ya bilgen hüz. Yaxşı, davam ederiz. Qarayız. Hüylemde sebep hallerini bildirilgin. Eseyimde yestile yaxşaşırğa pişirgenmişsin. Buleklegende A. Eseyimde buleklegender. B. Pişirgenmişsin. C. Yestile buleklegender. Yoqlarını uylayız. Onların vakıfqa koyam. Hem kimdeki cevabı sıra düşürüldük kartışkını. Birbirine kaplayın. İnasını yok mu yani? Hemen beydir. Bayağı bir kabar mı öyle? Bitti mi tebrikler? Aferin demek cevaplarını qarayız. Bu tevde cevap bilgen hüz demek temini yaxşı anlayan hem konuğu ravladı. Düşmandan asıldan yedi qavardı qaydabında sebep hali A. Yedi qavardı. Bir düşmandan asıldan cevaplarını uylayız. Hem niye kaçkalarını kurt eder. Bulganda şuraya para. Bir tane buldu mu? Vay ne gidelim burada. Buldu. Aferin karay bak. Cevaplarını bir tehli dürüst. Aferin kızlar. Min hızın eşiğinden bir kanaatmin. Mümkün. İkinci sebep bölümüne girip, bütün cevapların birge qararlayı qaraygan hızını cevaplarını bütün sorularga da hız dürüst cevap bire bargan hızına hızlıklarını qarayı Onlar dürüst cevap. İkinci bir işine inip qaraha. Bugünkü cevapları qarayıp bütün de cevapları hızın 100% dürüst gelip sapkan. Aferin kızlar. O kızlar bugün biz derste көп güne işbirleri Utenik, eğer hazır, bizge baha birek, bizge hızın teye hayık. Hızın aldığında signal kartoçkalar yata qarağları, tünerekler, şakmaklı haber hem üst meyişliği, başkurt ornamentları düşürülgen oldu, ihtibarından qarağları, tanış biletleri olar hızge iyi. Min hızge taqtala qarağları qarayıp taqtağa, derste işleyen bütün işlerdiler yazıp koydum. Min hizge iştirden uqi baram, eğer de hizge bol iştirin ötevi bik yengil bulha, yayılmaylı bulha, hız kutere, hız tüneregin. Anlaşılan mı? Eğer de iş işlevde nindedir kıyımlıklar tuğan bulha, kutere, şakmaklıhın. Hem indi bol iştirin işlevi bik ağır bulha, kutere, üsmeşin. Mesela, bütek işle yırsı bulup, tuğmayı bitşinilsin kim gelir yerla ağır buldu kim? Üstmeşin kutere bu hizge bilde koyu tuğulu kızlar. Uzege desin hizin tegineye hayırlı yarayım. Edireyim mi? Karanlık taktağa ekiyetler uqıl işin işlev. Misik buldu. Ekiyet uqığanda kutere hindi bunu neydik? Ekiyet uqız. Ekiyet yavru uqıl tibalaya gayda giderler. Bütevinde ekiyetler kilip sıkmağın. Şöyle yaray şöyle böyleydi. Yadan ekiyetin bik maturini hini. Yaray yaxşı koyduk. Krasvord sisir nisek buldu hizge. Üzege desin. Yaray yayılı yine bulgan. Kurallara ortubulini. Tabliца tulturu yamın celnoğutu buldu demeyi. Nisek buldu hizge. Ağına kayınlıklar. Tau vargan. Var yaray bulgan mümkün yanıtın buysa. Forlarda işlem. Rahmet hata yazın. Veteranların aralaşım hem diyaloglar tüdürtürgen nisek buldu. Yaray, ağına kayınlıklar tuğan zarına bik matur. Kim buldu? Naile. Bik matur kirip sıkıran hızın rahmet hatarışım deyilge. Deyilge bik neyip kuygan hızın. Kem kuygan hızın tünerekte küter heyre bulurunu hem Pliker saytımından işlem hızgen. Yeni buldu mu? Yeni bulur arkadaşlar. Çünkü bütevinde yoğurtları 100% dürüst gelip sıktı. Aferin kızlar.
Ярай укучылар, бүген дәрестә бик күп эшләрләре эшләнек. Яңа тема үттек. Шундай бөек ветераныбыз белән без һезнең аралаштык. Һезнең бүген эшләвегезнән мин бик канәгатьмен. Һәм һезгә билдәләр дә куеп үтәйм инде. Төркемдәрдә эшләгәндә 2 төркем дә шул тиклем актив булды. Рәхмәт хаттарыгызда, диалогтарыгызда бик матур килеп сыкты, актив катнаштыгыз. Айрым билдәләр төркемдәрдә эшләгәндә лә шулай һәйбәт килеп сыкты һезнең эшләвегез. Айрым билдәләр куйганда Физан һиңә 5 куйырмын. Үзәл бүген бик матур актив эшләнең әүзен булдың. Аптыраптың хата Афарин, Алмаз, Алгына әле укыл өстендә эшләгән бар, бит укыту белемнәре бар, әзерне әүземрәк активрак булаһы бар, шунысын һиңә бүген 4-ле, Лена Афарин һиңә 4-ле, Илнас һинән активлык көтәбез, әзерне yetişмәй, biraz югалып та калдың күп ахыры, 4-ле Насар түгел, Илгизә матур әкият әзерләп килгәнһең, дәрестә катнаштың, Афарин 5-ле куям, Наилә актив кызларның бире һин катнашып килдең, бөтә эшләрен эшләнең 5-ле. Рөстәм һинән аз гына үземлек көтеп калабыз. Афарин яхшы 4-ле. Лена бик яхшы, зур 5-ледә һиңә бик канәгатьмен. Һинең эшең менән Радмир шулай парзада бик матур эшләнең, булай айрым эшләгәндә әзерне һинән активлык көтәбез. Ләкин Тулынса русса һөйләшкән егет бүгенге көндә ошылай итеп башкортса һөйләшә алуың менән һинең канәгатьмен. Алдагы көндә лә алгына тырышаң бар. Бүгенгә һиңә 4-ле. Лейла Афарин, телмәрең һәйбәт, актив катнаштың 5-ле. Риман шулай ук югалып калмаска, ләкин ярый 5-ле. Зарина Афарин, һинең менән бик канәгатьмен 5-ле. Укучылар, дәрес азагында һезгә ошындай һорау биргем килә минем. Көндән көн бит инде Күгыш көндәре, еңү көндәре безнең ерагая бына быел, Алла боерһа, еңүнең 72 еллыгын байрам итәсәк без. Ветерандар, бөек ветерандар, ошо күгышта еңү яулаган ветерандарыбыз көндән көн арабызда кирәгәя. Бүгенге көндә районыбызда 20-гә якын гына исән ветераныбыз бар бит. Ничек уйлайсыз, без уларга ниндәй ярдәм күрсәтә алабыз, нимә эшләй алабыз бүгенге көндә? Лена, әйдә. Беренчедән без уларда хәтеребездә тотырга тиешбез, чөнки улар безнең өчен үзләренең гомерләрен биргәндә, без уларны бер касан да онытмаска тиешбез. Икенчедән без уларга бүтә көсебезне биреп булышырга тиешбез. Миндә уларның өендә эшләре бар, без уларга ярдәм итәргә тиешбез. Афарин, яхшы килешәм һинең менән, һәм без бу эшне эшләйбез дип әйтергә кирәк, чөнки безнең мәктәптә һәр ветеранга, ветеран укытучыга ала, улы яшьтәге кешеләргә шартлык эше алып барылай бит. Мин шуның өчен бик шатмын һезнең өчен. Тагы нимәләр эшли аласыз? Барып ярдәмлаштыгыз, уларны хәтерләйбез дә, нисек булар байрамдарда. Лейла? Байрамларда уларны котларга тиешбез. Байрамдарда уларны котларга тиешбез. Тагыла иң мөһим укучылар. Аз гына булса ла бuna онытмаска, хәтерләргә кирәк. Үзебезнең күңел йылыһын, үзебезнең йөрәк йылыһын улар белән өләшергә кирәк. Барып, бuna эшләре булмаган сактарга була, диалогта күрдек без һезнең бит. Тап шундай устыракка туры килгәнлегезне күрәһең. Шулай булуга карамастан барып, хәлдәрен сорашып, кайту, байрамдарынан котлау безнең өчен авыр түгел, улар өчен олы кыланыс бит инде. Уларны бер касан да онытмыйк, һәр вакытта хәтерләйик. Һезнең бөтә эшмәкәрлегегезне мин канәгатьмен. Рәхмәт, һәм һезгә ирешеп. Дневниктарыгызны астык. Мин класс бөтәлесе дистанцион белем бирү платформасында үтелгән хәлдәр турында мин һезгә эш төзеп җибәрдем. Димәк, урын, вакыт, сәбәп, максат рәвешләре буенча һәр берегезнең эшләй алу кимәленә карап төзенем, электрон почталарына хәбәр килгәндер. Һезгә уларны эшләргә 3 көн бирелгән. Мин класс дип язып куйыгыз. 3 көн бирелгәнлеген теркәп куяһыгыз. Һәм укучылар бuna иң мөһиме онытмагыз. Эште башкарырга уйлагач аска-аста һезгә 45 минут вакыт бирелә. Ошо вакыт исендә һез өлгерергә тиешсезләр. Һәм тагыла бер эш теләгән кеше, безнең арала талантлы шигырь язучы кешеләр бар. Теләкләрегез булһа, буна безнең Диана матурына килеп сарар, мин мондай талантлы бар, Ләйләнеке бар.
башкалар вакыла килеп сыгырга мөмкин. Шуның өчен альтернатив тагыла береш бирәм. Еңел көнне арнап шигырь язырга мөмкин. Һезгә иҗади уңыштар. Дәресебез шуның белән тәмам. Рәхмәт.